Hayırlı kеш eferden alıqlar studiyada min Rimma Avzalova bugünkü çağrılışta. İginçini ol üstürgen 2 qoşa bəyəliler Avgust kampaniyası Müslimdə 40 günü ötkərdi. Şişməsi Tavğastında da inişi Törüş iken, Törüş avulu 100 yıllık yubileyen bilgiləb ötdi. Ülkənlərdə oqıl, sabırlıq 90 yaşın bilgiləb ötken Rayana Minhajeva təbriklevlər qabul etdi. Hazırlığı hem başka vakıgalar hakkında tularak Müslim'de Avgust kampaniyası 40 gününü ötkərdi. Jirligimizde 5. yılın işlevşi Avgust Müslim agrofirması Rusiyanın türlü regionlarından kelgen 350'den artıq avul hocalığı bilgişini kabul etdi. Yukarı marjinal kulturalar bilen boyatılgan şeşu eğlenişi şartlarında Nautil texnologiyasını kullanı 40 günü şunday isim astında ötdi. Россияның ауыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре һәм белгечләре Мөслимнең иген кырларын үз күзләре белән күреп тәҗрибә тупларга килде. Мөслим районы башлыгы Альберт Хужин, Август компаниясе генераль директоры Михаил Данилов, Август агро идарәче компаниясе генераль директоры Ойдар Галәветдинов катнашында узган зур чараның пленар өлеше Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йортында үтте. Биредә Август компаниясе эш тәҗрибәсе белән бүлеште. По итогам прошлого года, 21-го, 52 с лишним миллиона гектаров Российской Федерации были хотя бы раз обработаны препаратами фирмы «Август». Фирма «Август» в силу своих возможностей, в силу своих компетенций стоит на страже продовольственной безопасности Российской Федерации и как производитель пестицидов, и теперь как сельхозтоваропроизводитель. Надеюсь, что в плане продовольственной безопасности все у нас будет хорошо. Чараның икенче өлеше басуларда үтте. Кунаклар игенчелектә ресурсларны саклау системасы белән эшләү нәтиҗәләрен күрде. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән авыл хуҗалыгы техникасы һәм җиһазлары белән дә танышты. Biz indi Kanadalarga, Amerikalarga barıp, qoyadır Argentinalarga barıp türlü texnologiyalar öğrenirge matuşabız. Indi texnik bilen işler, indi yaңа usullar barmı eken debeymi? Mında indi bar mümkünlük Müslimge kelip, bütün dünyada bulgan iň aldınғы texnologiyalarını qarap, bizning respublika şartlarına to'g'ri ketirib ishlangan ayberlarni qarab öğrenip getirgan. Mening Avgust kompaniyasına bek zo'r rahmatimni aytasam kela. Mana bizning rayonda bunday choralar uyushtirib, bizning Müslimning de donini ko'taruvlari. Avgust Müslim agrofirması җирләрендә тәҗрибә мәйданчыклары 2019 елдан бирле эшли. Биредә төрле сортлар, гибридлар перспективасына бәя бирелә. Үсемлекләрне тукландыру схемасы сынала. Бүген 127 кишәрлектә сыналучы тәҗрибә чәчүлекләре кунакларда аеруча зур кызыксыну уятты. Районыбызда 3нче инвестор белән эшлибез дип әйтергә кирәк. Без Золотой Кулыс, Ак Барс холдинг белән инде менә хәзер Август холдингы белән эшли башладык. Мин һәрберсенә тәкъдим итәр идем шулай итеп, бер кешегә дә курыкмаска кирәк, гади хуҗалыкмы, фермерлармы. Менә бу передовой әйтергә кирәк, передовой технологиягә кушылып, мотор иттереп киләчәктә дә безнең гади хуҗалыкларыбызга да тартылырга кирәк. Август Müslim составында роботлаштырылган заманча сөтчелек фермасы да эшли. 40 көненә килүчеләргә Үрәзмәт товарлыклы сөтчелек комплексы эшчәнлеге белән танышу мөмкинлеге дә тудырылды. Фермага кирдек, бөтенләй бер тәртип, бер кем юк. Теге софтатарча әйткәндә инде исерек скотник та юк, акырышы да юк. Потому что бу уже зур технологиялар, бик технологиялар, хай-тек, высокие технологии. И шуның хәтле күп халыкның килү нәрсәгә әйбәт кеше өйрәнә бит, шулай бит. О бит теге Наутил белән эшләмәсә дә, Наутил кырындагы әйберләргә күп әйбергә өйрәнә. Август компаниясе мөслимлеләргә зур бүләк ясады. Кич белән кояшлы Акъял зонасында Татарстанның атказанган артистлары Фирдус Тямаев, Гөлназ Сәфәрова һәм Вияхит кавер төркеме зур концерт күрсәтте. Зур амфитеатрда булган тамашаны карарга тирә-як районнардан да кеше бик күп килгән иде. Biz монда Мирас коллективы белән килдек. Безгә шушы Вияхитның үзендә вокаль-инструменталь ансамбль булгач, аның иҗади кухнясы да бик кызык. Birinchidan bu hurmat bizning millatimizga, hurmat qirda yashovchi xizmatkorlarga. Shundan da bugun shunday zo'r bayram uyushtirish, begirakda so'nggi vaqtda bek o'zingiz bilasiz, yengillardan tugil. Shulay da mana barliq kishilarni jib, mana shunday zo'r masshtabli bayramlar bo'lgan sayin bizning millatdoshlarimiz jiyla, turli regionlardan birga jilalar, tanışalar, o'zlarining qabat, g'irb-gadatlarini qabatlaylar. Киңәшле таркалмасты халкыбыз. Уртаклашыр өчен матур эш тәҗрибәсе бар мөслимлеләрнең. Августның 40 көне фермер хуҗалыкларына да яңача фикерләр, киләчәккә карап эшләргә этәргеч булыр дип ышанып калабыз. Гөлназ Җәлилова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан Байык мәдәният йортында тантаналы чара уздаганда Гөлдәмия һәм Тимирҗан Муртазиннар гаиләсе хөрмәтләнде. 55 ел тату гомер иткән парга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Байык авылында яшәүче Гөлдәмия һәм Тимирҗан Муртазиннарның гаилә коруларына 55 ел тулган. Тимирҗан абый башта терлекчелектә, аннан икенчелектә эшләгән. Язын чәчүдә, көзен АВМда хезмәт куйган. Кышын мәктәптә кочегар булып эшләгән. Гөлдәмия 18 яшьтән савымчы булып эшли башлый һәм гомере буе сайлаган һөнәренә. Ел эштәгенә булдык, эшләүнең дә нәтиҗәсе шул булганда. Беребез кайттык, беребез киттек чыгып эштән. Төнне генә чыгыштык. Шул гына үтәсе юк. Эшләдек, механизатор булып эшләдем. Фермада да эшләдем. Вакыт булмады безнең өйдә. Кайда эшкә куштылар, шунда эшләдек диген. Монда күп сарадык, өйдә. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан Гөлдәмия һәм Тимирҗан Муртазиннарга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Юбилярларны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов тәбрикләде. Муртазиннар гаиләсен чын күңелдән шундый зур бәйрәмнәре белән тәбрик итәргә һәм инде шундый олы һәм зур медальгә һәм шундый зур исемгә лаек булганнары белән тәбрик итәсем килә. Гаиләләре чыннан да үрнәк итеп куярлык, 5 бала тәрбияләгәннәр. Байык авыл җирлеге башлыгы Марат Фәхрле Гаянов та изге теләкләрен җиткерде. Юбилярларга дуслары, сыйныфташлары, күршеләре дә тәбрикләүләрен юллады. Гөлдәмия апа белән Тимирҗан абый 5 бала үстергәннәр, балалары һәр кайсы тормышта үз урынын тапкан. Минем әткәй белән әнәкәй гомергә безнең өчен үрнәк кешеләр булдылар. Эшкә бик нык булдылар. Без көннән бирле, без бәлки чагында газ да юк, инде су да юк, утын да орманы әзерләдек. Безгә дә ләкин әле эштә ясалар да шөгендердә шәрикләр шөгендерләр яткан белән 5 баласы булган. Шөгендердә эшләйдек. Эшкә нык булдылар, таләпчән булдылар. Кудан кайткачында ни эшләсе билли инде, суык ташу. Утын яру, алса безнең эш булды. Әти безнең бик оста куллы, нык эшчән, тырыш кеше. Ул үзе дә нык эшләргә ярата, һәм кешендә тик торгызырга яратмый. Шуңа күрә инде менә аның балалары да бик тырышлар, бик эшчәннәр. Инде әни безнең хатын-кызларның үрнәге дип әйтергә мин, ник дигәндә хатын-кызларның зирәклеге, акыллылыгы һәм бүтән яхшы сыйфатлары безнең әнигә тупланган. Безнең семьяны туплап, барлап торучы кеше дә безнең әни дип әйтергә. Берсендә абыем әйтә, миннән 3 яшькә олорак Рөстәм абый әйтә, "Әйдә ди, апаем әнием белән әтине сөендерергә әле кайтуына" ди. Нишибез мәйтәм инде. Берәмәш пешерик икәүләшеп ди. Мәйтәм инде, "Камырды кем баса? Син кыз кеше ди, камыр басырга тырыш ди." Шушылай итеп буем да өстәлгә җитми иде. Рөстәм китереп куйды. Урындыкка басып, мин камыр бастым. Рөстәм абый мичкә ягып, шушылай итеп бәрәңге пешереп диеп, шушылай итеп 6 таба сәйде безнең мичкә. Әни кайтуына берәмәш пешереп куйган иде. Түбән Каманың Илһам ансамбле кичәне матур җырлары белән бизәде. Муртазиннар гаиләсен тәбрикләп Түбән Камал Сакаллар шурасы исеменнән рәхмәт хаты да тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. 11 июльдә барча мөселман дөньясы Корбан гаетен билгеләп үтте. Мөслимдә төп бәйрәм чаралары Җәмигъ мәчетендә узды. Корбан гаетеннән Наилә Салахова репортажы. Корбан гаете ислам динендәге иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе. Шушы уңайдан Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә бәйрәм намазы булды. Чара Коръан уку белән башланып китте. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин үтемле итеп вәгазь сөйләде. Гаиләләрегезгә, балаларыгызга, малларыгызга иминлек, бәрәкәт бирсен дигән теләкләрен җиткерде. Аллага шөкер, менә инде көтеп алган бәйрәмебез, Корбан бәйрәмнәре килеп җитте. Аллаһ Тәгалә шушы Корбан бәйрәмнәрен хәерле рәвештә матур итеп уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Ошо Корбан көннәрендә күбрәк бер-беребезнең хәлләребезне белеп, бер-беребезгә бүләкләр ясап, якын, ерак туганнарыбызның хәлләрен белеп уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Мөселман кардәшләрен котларга район башлыгы Альберт Робертович Хужин да килгән иде. Бик рәхмәтлемен бүген менә монда булуыма, үзебезнең дин кардәшләребез янында булганга, барлык мөселманнарны да бәйрәм белән котлыйм. Илләребез тыныч булсын, районыбыз алга таба барсын, һәрбер гаиләдә, һәрбер кешенең күңелендә тынычлык булсын, иминлек булсын. Хөрмәтле райондашлар, Корбан бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйм. Күңелләребез Аллаһ Тәгаләгә көннән-көн якынайып, изге гамәлләр кылып кына яшәргә насыйп булсын. Ил көннәребез тыныч булсын. Һәм инде мөселманыбызны
ватаныбызны зурлап, аның да булган матур мөмкинлекләрдән файдаланып, матур итеп, рәхәт итеп, дус, тату, иманлы булып яшәргә насип итсен. Алда көннәребездә дә күркәм бәйрәмнәребездә очрашып, сөйләшеп торган насип булсын. Тыгыз рәтләргә басып, 2 рәкъәт бәйрәм намазы укылды. Соңыннан теләгән кеше мәчет алдында ачык һавада әзерләнгән чәй өстәле артына узды. Бәйрәм уңаеннан бик күпләр үз ихаталарында гаиләсе исеменнән корбан чалдыра. Агромастер җитештерү компаниясе җитәкчесе Илгиз Зәкиҗан улы Исламов гаиләсе исеменнән ел сайын корбан чалдырып, аз керемле, күп балалы, ялгызларга, мохтаҗ гаиләләргә тарата. Быел да шушы изге гамәлен кабатлап, күчтәнәш ите салынган 120 пакет әзерләнде. Авыл җирлеге башлыклары күчтәнәшләрне адресатларына илтеп җиткерделәр. Исламовлар гаиләсе, Исламов Илгиз Зәкияновчлар һәм Кадрия Якфаровна, алар елның елына безнең үзебезнең районда үтә торган социаль проектларда бик зур ярдәм күрсәтәләр. Ул инде безнең больницага, шифаханәгә бик зур ярдәм күрсәтәләр. Өлкәннәр көне, инвалидлар көне һәм менә шушы изге бәйрәмебездә дә алар инде менә шундый күркәм үрнәк күрсәтеп корбан чалдыралар. Көннең икенче яртысында Кояшлы Ыкъял паркында район халкы һәм балалар өчен бәйрәм оештырылды. Бәйрәм кунаклары Илгиз хәзрәт Соңгатуллин, район башлыгы Альберт Хужин халыкны бәйрәм белән кутладылар. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм мәктәп укучылары шигырьләр сөйләделәр, Коръән укыдылар, дугалар кылдылар. Балалар өчен аерым мәйданчыкларда төрле уеннар, мастер-класслар оештырылды. Чәй өстәле әзерләнде. Бәйрәм азагында һәркем корбан этеннән пешерелгән карабыдай һәм плаудан авыз итте. Узган шимбәдә Түреш авылы 100 еллык юбилейын билгеләп үтте. Түреш авылына 1921 елда нигез салынган, исеме авыл янәшәсендә агучы Түреш, Түр Инеш елгасы исеменнән алынган диләр. Авыл халкына хас бер үзенчәлек бар, ул белемгә омтылыш, укымышлылык дип яза Мөҗәһит Әхмәтҗанов авылның 100 еллыгына багышлап нәшр ителгән Авылдашлар китабында. Юбилей тантанасыннан безнең репортаж. Түрешнең юбилее Харрас чишмәсе янында азан белән башланды. Көянтә чиләкләр белән чишмәдән су алып кайтучы авыл шибәре Харрас Аюпның таң суы шигырын сөйләде. Юбилей тантанасын Түреш егете район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов ачты. Ул авылның тарихына да тукталды. Авыл яши, әмма ләкин леккәгә әйтик. Үзенең көчле куәтле вакытындагы 70 еллар башында авыл түгел. Инде шактый хәзер. Халык саны ягыннан да, уяклар саны ягыннан да шактый кимеде. Бүгенге көндә авыл тулысынча яшәргә хокук һәм аның мөмкинлекләре бар. Авылга асфальт кергән, су кергән, газ кергән, электр энергиясе бар. Авылның табигаты бар. Түрешнең тагын бер сөекле улы Татарстанның атказанган укытучысы Мөҗәһит Әхмәтҗанов авылның күренекле шәхесләрен искә алды. Читкә китеп, уку йортларында дәвам итсәм дә, эшемне икенче бер урында дәвам итсәм дә, bundan 8 сәгатьлек самолет юлы белән Кытай ишегендә хезмәт иткән вакытта да мин Түрешне бер кайчан да онытмадым. Һәр вакытта да минем уемда Түреш булды. Һәм киленне дә мин Түрештән ерак булмаган авылдан Дусайдан сайладым. Кичкенә генә Түреш авылының хезмәтләре орден медальләр белән бүләкләнгән, атказанган исеменә лаек булган укытучылар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, очучылар, нефтьчеләр чыккан. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклеләре, шагыйрьләр Харрас Аюп, Ләбиб Лерон, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Наил Әюпов исемнәре генә дә ни тора. Шушында гомер бакыйны армиядә генә булдым 2 ел. Яңадан диде Уралда укып чыктым. Широкий профильный механиклар курсында. Яңадан шушы әни мине булайткан чанда кәлсәмкә күтәртмәде. Шуны сакладым, шушы җирлеккә кайттым. Башта мотоиста эшләдем. 4 төрле тракторда сабан сүрдем, күл тиләдем. Тырмаdım, şaştım. Əgirci yağı, şallı yağı, bügülme yağı kalmadı. Qayda aşlama, qayda garuşu taşıp, şulaytıp, ömrüm şuşunda ötті. Bu benim bala şağım, Түреш avulu, bu benim yaşlığım. Bunda hazırda bugün de mine görüştük, birge oynap üsken, uramlarda birge oynap üsken. İlk balalar, hazır ababilar buldular, indi şular bilen görüştük. Elbette indi, onun motor şişmeleri, motor tabiatı, bu bala şaq üzündən üzü unutulmazlıq o hislər bulub qala bilindi o көңілdə. Onu bir nəsə bilen də alıştırıb olmayı. Hem bunda
кабат кайтып, моның тагын табигатенә чумып, шуның тагын шул тик бала чакны искә төшерү үзе бер шундый bir яктан моңсу булса, икенче яктан шундый җанга бик рәхәт. Ömür boyuna şuşu Türüş halkına rəhmətlimin. Mında şista көңілді, saf əxlaqlı, bik şəfqətli, bik talantlı, işşən halıq yaşay. Bu avuldan her koysa, digizimiz bulmasa da, her koyduğunda yoxtu yüz bilen ülkenlerde, gençlerde karşı alalar. Tuğan nigizleri kimlerinin var bugünkü günde tuğan yaklarına koydu, etiyenilerine koyduğunu bir de kişittirmesinler idi. Бәйрәмдә катнашкан район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов та Түрештә эшкә өйрәнүен билгеләп үтте. Түреш авылы белән сукнадырлык, чөнки инде Мөслим районындагы иң матур авылларның берсе, ул иншиннан да Түреш авылы, чөнки инде аның авылның төзеклеге дә, авылның җыйнаклыгы да, аның урман эчендә урнашканы да, һәм инде аның халыкның тырышлыгы да, ул инде барыбер шу авылны берләштерә. Спонсорларыбызга зур рәхмәт әйтеп үтәсебез килә. Инде менә хәзер Түреш авылына кайтып төпләнеп яшәүче безнең Муллин Исмаилга рәхмәт әйтәбез. Шулай ук менә хәзер яңа үй җиткереп килә. Камбалов Мулланур авылдашыбыз, ул да безгә бик зур ярдәм итте. Шулай ук бик күп Түрешләр шушы бәйрәмне үткәрергә үзләреннән әзме күпме өлеш чыгардылар. Шуларның ярдәме нәтиҗәсендә матур бәйрәм яшәп килә, менә бик матур гына чара уза. Бәйрәмдә өлкән буын вәкилләренә бүләкләр дә әзерләнгән иде. Чара Түрештән чыккан күренекле шәхесләр, балалар, оныкларның чыгышлары, истәлекләр, җыр-биюләр белән үрелеп барды. Юбилейда Түрешлеләр лаеклы рәвештә авылдашларын хөрмәтләде. Киләчәк буын яшьләрнең сәләтен, осталыгын күрсәтте. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Юбилейларын билгеләп үтүче өлкәннәрне өйләренә барып котлау матур традициягә әйләнде. 12 июльдә Мөслимдә яшәүче Раяна Минхаҗевда 90 яшь уңаеннан тәбрикләүләр кабул итте. Раяна Минхаҗева хезмәт юлын 14 яшьтән башлый. Сугыштан соңгы авыр елларда ат белән ашлык суганнан юл буе полосасын утыртуда хезмәт куя. Урман кисүдә дә эшли. Акча эшләү үз башын яхшырту максатында Горький якларында да эшләргә туры килә. 14 яшымнан атка атланып ашлык суктык, пироват элек пироватые, iş şatla, iki kişiye at, altı at, iş kız. Piravatına beyliysin, piravatına bilemeysin. Sonra beyliysin, mine soğuş vakitinde var bir kişilerini eğlendirgen nerseyi mi? Sonra eğlendiresin, sonra eğlendirgenge sложный malatilka işli, biz koğan, at koğanga, tege ne aşlık soğa, külte. Лайыклы ялга район электр элемтәсе үзелоннан чыга Раяна апа. 90 яшь уңаеннан юбилей район җитәкчелегенең котлауларын кабул итте. Хезмәттәшләре һәм район ветераннар советы да тәбрикләүләрен җиткерде. Дөньяларыгыз ими матур, урамларыгыз. Мең шөкер бәйте. Аллага шөкер, мең шөкер тормышыма. Мин кешене ике ятарлар өйләренә карамыйм. Менә буларга булганга карамыйм, мин теге дөньяга карамыйм, өемә кайтам. Шуңа киләчәктә дә сәламәт булып, шушы дөньяларның рәхәтен күреп кенә яшәргә насыйп булсын сезгә, ярама. Амин, бәбекәй. Безнең амин. Сезнең кебек юбилейларга Путиннан котлауы бар. Желаю вам здоровья и самого лучшего. Раяна апа бүген кызы Рузилә һәм оныгы Илдус белән яши. 90 яшьтә димәссең, бәрәңгесендә кәтмәлне ихатадагы бакча эшләренә дә җитешә. Безнең әни инде ул бер кайчанда ялны белми торган, һәр вакыт эшчән, актив рәвештә гел эшләп кенә тора торган. Безгә иң беренче шуның белән үрнәк инде ул безнең әниебез. Без бергә яшибез. Шулай булгачтан ул минем тәрбиядә, мин аның тәрбиясендә дип атала. Мин бөтенләй бергә шуннан үрнәк алып, шушы яшькә хәтлек аның яшәвенә минем дә өлеш бардыр бәлки. Үзе шулай дип атамышты. Әнигә саулык, сәламәтлек телибез. Безнең белән һәр вакыт шулай безнең арабызда озын-озак гомер кичереп, сәламәт булып яшәсен ия. Ул әдәплелеккә, ихлаклыкка һәм дә инде чисталыкта, пөхтәлеккә нык итеп бирде инде. Бүгенге көнгә хәтлек Дәванинең киңәшләре белән яшәдек инде, ул киңәшләрен дә бирә. Булай иттертегез, дөньяда булай эшләсәгез, җиңелрәк була. Без яшәгән вакытта, менә без яшәгән дәврдә ул менә булай эшләнәләдер. Хәзер инде ул бүтәнчә эшләнә дип, үзенең киңәшләрен бик нык күпләп биреп барды инде. Минем инде бу гаиләгә килен булып төшкәнгә 25 ел. 20 яшымда килен булып төштем.
Bütün işini de bilip de bitirmeysin. En iyi bizning bik işçiyen indi, oş suğa usta indi. Min köp nersege eniden öğrendim. Her vakit ol gaile için, balalar için yanıp turgan her vakit onun üstünde koynar rizık. Iş bala üstürdük iptaşım bilen. Yani balalar üstürgende de bik yerden bitti. Biz eti bileninin bir balası. Bugünkü günge katlı sağ selamet bulup doğan balalar barımız da isen sağlar. Üzümüz yani oldu ki hazır. Yani yaşını jitip yaşarga yazsın, koya hasret körge yazmasın, yıllar tыныç bolsun. Тәмле телле ошекезле район апага сәламәтлек телибез. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп әле тагын озак еллар аларның уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Өлкәннәрнең актив тормыш алып баруы сөендерә. Шуңа мисал Байыкта яшәүче Әхәт абый Солтанов ишек алдында музей булдырган. 2 ел эчендә анда шактый гына экспонатлар тупланган. Шәхси музейда Ләйсән Сабирова булып кайтты. Музей үшін экспонатларны Әхәт абый Солтанов 2 ел элек туплый башлый. Бу вакыт эчендә монда шактый гына кызыклы әйберләр барлыкка килгән. Менә без инде моның иң борынгы сугышка хатлы Кәримуллин Гәрәй бабай кайткан булган нидән, Германиядән. Аны гына калдырып үзе вафат булганнан соң, аны инде Октябрьскийдан акпайтып бирде миңа. Монда борынгы сәгатьләр бар. Берсе, мәсәлән, 1918 елга. Күбесенең чыгарылган елын түгел әйтеп булмый. Музей 2 бүлмәне били. Әхәт абый әле 3-сендә булдырырга уйлый. Анда агач ат арбалары, уфалла арбасы, толдан үрелгән бишек, әбиләребез чиккән йәтмәле карават урнаштырырга планлаштыра. Музейга керү белән элекке күлмәк һәм шигүле алъяпкычка күзем төште. Киемнәр Әхәт абыйның тормыш иптәше Финирә ханымның әнисенеке икән. Әби үзе исән сау, инде 93 яшын тутырган. Биредә Совет армиясы формасы да эленеп тора. Язуына ышансаң, ул Гәрәев фамилиялы сержантныкы булган. Менә инде мин апкайтам, кайда кемгә керәм, кайдан инде бер күрәм. Барсында сорыйм кирәк, мәсә бирәләр кирәк, инде үземә кирәк дип бирмидә калучылар күп. Монда төрле типтагы элеккеге телефоннар бар. Кайшандыр алар аша җанлы аралашу, фикер алышу баргандыр. Бүген исә алар музей экспонаты гына. Хәер, Әхәт абый әйтүенчә, кайберләрен линияга тоташтырсаң, һаман эшли икән. Кайнарга куеп һәм күмер белән кыздыра торган үтүкләр, шигү машинасы, борынгы китаплар, гармуннар, 1932 елгы агач чаңгы, агач чаналар, үлчәүләр, герләр, сепараторлар, әллә нинди кызыклы экспонатлар бар Әхәт абыйның музеенда. Тарих белән кызыксынучылар биредә һичшиксез үзенә зур тәҗрибә туплаячак. Ләйсән Сабирова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Көннәрсе кояш кыздырганда бераз суыну өчен су буена бару иң отышлысы. Су кыйынлыгы яратучылар өчен махсус пляж да бар. Кояшлы кыял зонасындагы пляж рәсми төстә 1 июльдән эшли башлады. Пляжны ачканчы Йоршалыдан водолазлар кайтып су астын тикшереп чыккан. Су төбе чиста, анда куркыныч тудырырлык предметлар ятмый. Bütün оснащение, bütün требованияларга, bütün evlerine кайтып, бүтүнсүндө куйдык, ясадык. 3 матрос укыды. Беренче помощьны күрсәтергә, аптечка белән пользоваться итәргә. Пляжны төзекләндерү өчен ел сайын районга федераль бюджеттан акча бүленеп бирелә. Штатта хуткаручы егетләр дә бар. Алар моның өчен махсус Йоршалыда укып, имтихан биреп кайткан. Biz mında 11 тулганчы уже киеп җиткән булабыз. Лодканы чыгарып куябыз, спасательный жилетларны, спасательный кругларны һәм уже 11дә флагны күтәреп куябыз. Су кергә ярый дигән сүз инде ул. Погодасы килешеп торса су кергә. Тирәнлеге буенча бүленеп алынган мәйдан балалар өчен куркыныч түгел. Ярдагы кымлык даими чистартылып тора, биредә ятаклар да бар. Һава торышы яхшы торганда пляжда байрак күтәрелә. Су кергә ярый дигән сүз. Байрак күтәрелмәгән очракта суга керү киңәш ителми. Иң мөһиме, су кергәндә куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмагыз. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Муслим гимназиясы укучысы Шамил Баянов химия һәм биология буенча бердәм дәүләт имтиханнарыннан 100 балл җыйды. Муслим тарихында бу беренче тапкыр. Ләйсән Сабирова Шамил һәм аның укытучылары белән күрешеп, бердәм дәүләт имтиханнарын югары баллга тапшыру серләрен белеште. Шамил Баянов үзе әйтүенчә, БДИны 100 баллга тапшыруның аерым сире юк. Бары тик дөрес итеп максат куярга гына кирәк. Имтиханга әзерләнүче үз мөмкинлекләрен объектив бәяләргә һәм шуңа таянып әзерләнергә тиеш. Нинди чыганаклар кулланырга икәнен һәркем үзе хәл итә дип аңлатты ул. Бу үзем инде яраткан килет, нигә алайым? Чөнки
Biz onu yaratабыз, o bizga biologiya o'qiganda, tем более yig'i hazırlanganda bik kerak bo'ldi. Biz onu butunlay bilan изучать bitirdik. Bunday aniq bo'lgan butun suyaklari bizga bilirga kerak, чтобы yig'ini evat etirib bilirgan. Например, bunda onun череп, onun içinde mozg var. Ну, Сережаның уже o'g'lining yig'indi. Рәсми мәгълүматларга караганда, Россия буенча быел биологиядан БДИ биргән 109 мең укучыдан нибары 65 генә 100 балл җыя алган. Шуның берсе Мөслим егете. Биологияда бик күп терминнар күп. Һәм аны информацияны неисчерпаемый дип әйтә алам, чөнки ЕГЭ фәнендәге заданиялар, алар мәктәп программасына гына нигезләнми. Кайбер заданияларны әйтә алабыз инде, менә олимпиада уровеньдагы заданиялар бар иде. Олимпиадада катнашкан, әзерләнгән балаларга, аларга җиңелрәк булды дип мин әйтә алам. Химия фәненнән БДИны Россиядә быел 77 мең укучы тапшырды. Шуларның 664-е иң югары балл җыйды. Быел инде олимпиада, республиканский олимпиада урын алдык, призер булып кайттык. Шуннан соң инде ул үзенә максат куйды, ягына 100 баллга бирергә дигән. Минем инде 100 балл беренче тапкыр. Монысы инде безнең алай югары балл булган юк, 80-нән аттык. Барладыр, 90-га да бар җитми дигәнбез. 100 баллны ишеткәч, без үзебез Шамилдә, мин дә нык шатландык. Шамил укыган 11 Б классындагы 7 укучы мәктәпне аерым үрнәктәге аттестатка төгәлләде һәм медальгә лаек булды. Бу класстагы укучылар республика илкүләм узган бәйгеләрдә югары нәтиҗәләр күрсәтеп килде. Безнең класс, естественно-научный профильдәге класс булды, бик көчле класс, уку буенча да, спорт буенча да, мәктәптә үткән бөтен чаралар буенча да. Талантлы балалар белән эшләү әлбәттә бик рәхәт, чөнки аларга теге эш оештыруда, алар һәр яклап сәләтле дип әйттем, активта. Икенче яктан инде йолдызлар белән эшләү читенрәк тә, чөнки һәркем лидер булырга омтыла, һәркем шундый үзенчәлекле шәхес, менә аларны бер коллектив итеп туплау, бер юнәлештә бару инде әлбәттә класс җитәкчесеннән күп осталык сорый. Шамил Баянов кебек шәхесләрне күтәреп алырга, башкаларга үрнәк итеп куярга кирәк. Бәлки аның үрнәге кемдер өчен укый башларга этәргеч булыр. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.